إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد barcha maqtovlarimiz hamda sana bizlarni yo'qdan bor qilgan jin ham kishilarni ani tanib anga g'ibodat qilsinlar uchun bu dunyoga keltirgan o'z qullarin o'z maxluqlarin har vaqt har kunni ne'matlari rizqlari bo'laklari bilan bo'laklab turuvchi Alloh subhanahu va taologagina bo'lsa edi. Allohga g'ina biz topshiramiz barcha ishlarimizni, Allohga g'ina biz umtilamiz, anga tavakkallimiz, anga umidlanamiz. Alloh subhanahu va taolo hech shaksiz bizlarni maqsadsiz bu dunyoga bor qilmadi. Ham bizning maqsadimizni o'z kitobida bayon qildi. U o'lim bilan turmushni bor qildi, sizni sinar uchun deb aytdi. Ikkinchi oyatda Alloh subhanahu va taolo aytdi: "Va laqad fatanna allazina min qablihim falaya'lamanna Allohu allazina sadaqu va laya'lamanna al-kadhibin." Sinovning maqsadida kim sinovni o'tuvinde Alloh subhanahu va taolo bizga bayon etdi. Allarga qadar bo'lgan xalqlarni da biz sinadik deb aytdi Alloh subhanahu va taolo. Bir xalqda sinovsiz turmay. Allarga qadar bo'lgan xalqlarni da biz sinadik, ham Alloh bilashak, allarning orasida kim to'g'ri bo'ldi, kim yolg'onchi bo'ldi deb aytdi. Ya'ni sinovlar osha, avırlıqlar osha Alloh subhanahu va taolo oshiqli kimning iymon keltirganda Allohga ishonam deb aytganda, la ilaha illalloh so'zlarini aytganda, men musulmon deb yurganda, kimning to'g'ri, ixlos ko'ngildan aytgani oshiqlana, sinovlar osha. Ham kimning yolg'onchi ekanligi, kimning ko'ngilida shik shubhalar bor, kimning iymoni zag'if, kim iymonni keltira anga kerakli bo'lgandagina, anga kerak bo'lmaganda ul din turunda Alloh subhanahu va taolo turunda butunlay unuta. Ham shu avırlıqlar osha to'g'ri kishilar bilan endi yolg'onchi kishilar oshiqlanashaqlar. Ham Alloh subhanahu va taolo turli avırlıqlar bilan sunay. Qur'oni Karimda aytdi: "Va la nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat." Biz sizni sinayashaqmiz ochliq bilan, molning kemuvi bilan, tug'anlarning, yaqinlarning bu dunyodan ketuvlari bilan, ham jimishlarning, jilak jimishlarning, orliqlarning kemuvi bilan sinayashaqmiz deb aytdi. Va bashiris sabirin, ham sabr etuvchilarni shodlantir deb aytdi. Bu turmushimiz boritik sinov maydoni. Alloh subhanahu va taolo sinay turli narsalar bilan. Ham shunday sinovlarning birisi ani har bir kishi o'z turmushida ko'ra. Ul da bo'lsa shir, xastalanu, salomatlikning qoqshovi. Dunyoda bir kimda yo'q shirlamagan. Yil sayin bo'lsin mol, o'sgan sayin balki shirlari kimningdir orta bora, esa kishi o'zi xastalana, bolalari, onuqlari, tug'anlari, ati-anilari har vaqt kimdir shirlab turadi. Ham bigrakda ayrush shu salqinlar boshlanganda biz bilamiz. Salqinlar boshlandi esa bizning salqin tiyu, grip ham boshqa turli shirlar orta, shirlar o'shriqlari ko'paya boshlaydi. Ham bu da bizning uchun sinov bo'lib turadi. Lekin mana shu shirning yesh ham ko'p bo'lishi sababli
кайбер кеше аның турында уйланмый. Оныта, игътибар да бермей башлый. Бу ширнең сынау икәнлеген. Бер инде авыр шир генә килсә, ул вакытта инде ул сынау икәнлеген турында уйлана. Ләкин шир нинди генә булмасын, авырмы ул, җиңел ширме ул барысы да сынау. Һәм шушы нәрсәдә соң сынау, нәрсә белән? Нәрсә безнең сынала шир аша? Әлбәттә сабырлыгыбыз. Ничек без аны үткәрәбез шушы ширне? Уфылдап, зарланыпмы, яисә сабыр итеп, кабул итеп аны үткәрәбезме? Ләкин сабырлыкка кадәр иң элек безнең сынала иманыбыз. Шир килгән вакытта синең күңелең, калбең кемгә таяна икән? Кемгә син өметләнәсең икән? Кемнән син ярдәм эзлисең икән? Менә нәрсә сынала. Шир килеп тора, һәм нәрсәгә без беренче чиратта омтылабыз? Тизрәк барып даруны кабабызмы? Табибларга шалтыратабызмы? Больницага чабабызмы? Яисә Аллаһ субханаһу ва таалагә беренче чиратта мөрәҗәгать итәбезме? Менә нәрсә, ничек сыналабыз без? Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шир килгәндә без ничек гамәл кылырга тиешле икәнлегебезне безгә өйрәтеп китте әлбәттә. Һәм бер хадистә аның хатыны Аиша радиллаһу анха әйтә: "Әгәр дә безнең арабызда берәребез ширләсә, хасталанса, яисә Пәйгамбәрбез янына саллаллаһу алейхи ва саллям берәр кеше зарланып килгән очракта, ул нәрсә эшли иде ди? Ул әйтә иде: "Аллаһумма раббан нас, аҙһибил бәъс вашфи анта шафи, ла шифаа илля шифаук, шифаан ла югадиру сақама." Ул давасын да бирмейді беренче чиратта. Бар тигене фәләнне эштә дип, ул иң элек өнди иде, дуга кыла иде Аллаһка мөрәҗәгать итеп. Һәм нәрсә дип әйтә иде? Аллаһумма раббан нас, эй Аллаһ, син кешеләрнең Раббысы. Ягъни Аллаһка башта якынаю тиешле. Аны мактап, син кешеләрнең Раббысы дип якыная. Раббы, ягъни хуҗа, идара итүче. Синең кулыңда безнең гомеребез, безнең тормышыбыз, безнең бәхетебез һәм безнең сәламәтлегебез барысы да бары тик синең кулыңда гына. Син безнең Раббыбыз. Синнән башка бу дөньяда бер нәрсә дә эшләнми. Бер яфрак та селкенми синең әмереңнән башка. Шушы ширдә авырлык та ул бары тик синең әмерең һәм теләгең белән генә безгә кагылды. Аҙһибил бәс, авырлыкны кичер. Авырлыкны ярагайт, бетер дип дуга кыла торган булган. Авырлык, ягъни ширнең авырлыклары. Авыртыну, хәлсезлек, көчсезлек, ширдән нинди авырлыклар килә? Аҙһибил бәс. Я Раббым Аллаһ, шуларны бетер. Шуларны ярагайт. Шулардан мине арындыр дип сорайтылган булган. Яисә мине, яисә шушы эш күрә торган кешесен Вашфи анта шафи. Һәм мине шифала. Сәламәт кыл. Кире сәламәтлегемне миңа кайтар, чөнки син әш-шафи. Син шифа бирүче. Ла шифаа илля шифаук. Һәм синнән башка шифа бирүче беркем дә юк. Бу хадистән аңлашыла, шифа ул бары тик Аллаһның кулында гына. Бер нинди табиб та шифага хуҗа түгел. Бер нинди дару да шифа бирми. Шифа, исцеление, русча әйткәндә. Ул бары тик Аллаһтан гына. Аллаһ тели икән, бирә. Теләми икән, юк. Анта шафи. Син шифа бирүче дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа мөрәҗәгать итә торган булган. Һәм безнең Коръәни Кәримдә Ибраһим пәйгамбәрнең дә сүзләре китерелә. Ва иза маридту фаһуа яшфин. Әгәр дә мин ширләсәм, хасталансам, ул мине терелтә дип әйтте Ибраһим алейхиссалам. Ягъни Аллаһтан башка беркем дә терелтми, беркем дә шифаны бирә алмый. Барысы да Аллаһның кулында гына. Шифаан ла югадиру сақама. Шундый шифа бир. Шифаланганнан соң инде ширнең авырлыгы калмасын. Яисә русча әйтсәк, осложнениялар булмасын дип шундый дуга кыла торган булган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям.
үзе өчен, гаиләсендә ширләгән кешеләр булса, балалары булсынмы, хатыннары булсынмы, башка кешеләр зарланып килә икән берәр төрле ширгә, иң элек ул шушы дуганы укып, инде кешенең авырткан җирен кулы белән сыпыра торган булган. Һәм без дә мөмин мөселман кеше шушы дуганы әлбәттә ятлау, белү тиешле. Һәм беренче чиратта шушы сүзләр белән Аллаһка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Хәтта Җибрил алейһиссалам, Җибрил фәрештә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям ширле чакта аның янына килеп сорый: "Эй Мухаммад, син ширләдеңме? Зарланасыңмы ширгә?" Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям: "Әйе, минем сәламәтлегем какшады" дип. Шуннан соң Җибрил алейһиссалам нәрсә ди? "Бисмиллаһи арқиқ мин кулли шайин ю'зик мин шарри кулли нафсин ау айнин хасид Аллаһу яшфик бисмиллаһи арқиқ." Җибрил алейһиссалам, Җибрил фәрештә, иң бөек фәрештә, вахи китаплар алып килә торган фәрештә, Аллаһка иң якын затларның берсе, ул да шифа бирүче түгел. Чөнки ул нәрсә дип әйтә? Мин сине шифалыйм дип әйтми, ул нәрсә дип әйтә? Аллаһның исеме белән мин сине өшкерәм дип әйтә. Ягъни фәрештә була торып та, ул бер кемгә дә шифа бирә алмый. Тем более кешеләрдә, бигрәк тә. Фәрештә дә шифа бирә алмый. Ул нәрсә ди? Аллаһның исеме белән мин сине өшкерәм, сине борчыган һәрбер нәрсәдән һәм һәрбер кешенең сиңа зыян теләгән һәрбер кешенең зыяныннан һәм һәрбер күз төшерүче күздән дип әйтә. Аллаһу яшфик, Аллаһ сине шифаласын, Аллаһ сине терелтсен, Аллаһның исеме белән мин сине өшкерәм дип әйтә торган булган. Менә бу икенче дуга, беренче дуга, һәм менә бу ике дуганы әгәр дә безгә аны ятларга, укырга, белергә тиешлебез. Әгәр дә ширләп китте икән, авыр хәлдә икәнбез икән, үзебезне һәм якыннарыбызны өшкерергә тиешлебез. Димәк, беренче чиратта безнең күңелебез Аллаһ белән бәйле булырга тиеш. Менә монда санала безнең иман. Син тугры микәнсең, яисә син ялган микән үзеңнең иманыңда? Әгәр дә син Аллаһка омтыласың, Аллаһка тәвәккәллисең, син күңелең һәр вакыт Аллаһ белән бәйле, димәк син тугры мөмин мөселман. Әмма дә ләкин әгәр дә авырлык килгәндә, сынау килгәндә, шир килгәндә, син Аллаһ турында онытып торасың. Тизрәк башка төрле дөньяда булган танышларыңа шалтырата башлыйсың. Даваларыңа чыгара башлыйсың. Аллаһ турында бөтенләй онытып. Димәк, ул вакытта синең иманың зәгыйф. Һәм син бик Аллаһтан ярак икәнсең. Әлбәттә, Аллаһтан дуга сорау, Аллаһтан шифа сорау белән генә бетми. Дәвага, шифага омтылу. Иң элек Аллаһка омтылабыз. Инде Аллаһтан сорагач, Аллаһка тәвәккәлләгәннән соң, әлбәттә, сәбәпләрен кылу тиешле. Дәвасын да, даруын да эшу, инде табибларга да бару тиешле булып тора. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям янына бер вакыт Бәдәвидән, шүлдән гарәпләр килеп сорыйлар: "Эй Аллаһның илчесе, безгә дәвалану кирәкме?" дип сорыйлар. Менә бу карагыз, иң элек кешеләрнең ничек дингә омтылышларын. Безгә дәвалану кирәкме дип сорыйлар. Ягъни дин буенча ширләсәк без нәрсә эшләргә тиешбез? Без дәваланырга тиешбезме? Хәзерге көндә киресенчә кеше ничек инде мин, ягъни дару эшу, дәвалану, кешенең шул кадәр без аңа ияләшеп, шуңа өметләнеп бетте, ничек инде мин дәваланмыйм, ничек инде дару эшмим дип каршы килә башлый. Бу кешеләр, әле бәдәви, шул халкы омтылалар дингә, сорыйлар: "Нәрсә эшлик без ширләсәк? Дәваланыйкмы?" Әгәр дә ул әйтсә, дәваланмагыз дип, ул дәваланмаслар ялар. Дару эшмәгез дисә, алар эшмәсләр. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә дип әйтә? "Наам, я ибадаллаһ тадау, фа инналлаһа лам ядъ даан илля вадъа лаху шифаа илля даан вахида ва хува аль-харам." Әйе, дәваланыгыз диде. Даруларыгызны эшегез, табибларга йөрегез, сәбәпләрне эшләгез. Чөнки нинди генә шир булмасын ди, Аллаһ нинди генә ширне бу дөньяга җибәрмәсен, аның һәрбер ширнең дәвасы бар диде. Бер генә ширдән башка, нинди соң ул шир дигәч, ул ди картлык диде.
Димәк, нинди генә шир булмасын, нинди генә куркыныч, авыр шир булмасын, аның дәвасы бар. Бәлки хәзер ачыкланмагандыр, ләкин киләчәктә ул ачыкланачак. Димәк, дәвасы бар икән, безгә аны эзләү тиешле һәм дәвалану тиешле. Һәм дәвалану бер ничек тә Аллаһка тәвәккәлләүгә каршы килми. Ничек безнең ашау-эчүебез дә тәвәккәлләүгә каршы килми. Ибраһим пәйгамбәр нәрсә дип әйтте? وَالَّذِي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيُسْقِينِ وَيَسْقِينِ. Ул мине ашата һәм ул мине эшертә дип әйтте Ибраһим пәйгамбәр. Ләкин ул ашау белән эшүне калдырдымы? Юк, әлбәттә. Ул ашады, эчте. Ләкин ул Аллаһка тапшырды шушы ризыкның килүен, ризыкның бәрәкәте булуын, барысы да Аллаһтан икәнлегенә. Ул ышанды һәм аңа өметләнде. Ләкин ул сәбәпне калдырмады. Шулай ук та безнең дава эчүебез дә ул мине ширләгәндә шифалый дигән аятка каршы килми. Юк. Без Аллаһка өметләнәбез, ләкин сәбәпләрен кылырга тиешбез. Ләкин әлбәттә сәбәпләрне кылганда, дава эшкәндә 3 нәрсәгә игътибар бирергә кирәк. Иң элек нәрсә белән даваланырга ярый? Диндә рөхсәт ителгән һәм аның файдасы билгеле исбатланган дава белән генә. Шуның белән давалану тиешле. Әгәр дә ул харам әйбер икән, диндә рөхсәт ителмәгән икән, ул вакытта мондый давадан әлбәттә мөселман кеше ярак булырга тиеш. Икенчедән, шушы эшкән давага, даруга, табибка синең күңелең бәйле булырга тиеш түгел. Син аңа өметләнергә тиеш түгелсең. Күңелең белән син аңлыйсың, бу бары тик сәбәп, мин даруны эчтем, мин сәбәбен кылдым, ниндидер процедура үттем, ләкин бу бары тик сәбәп кенә. Һәм минем терелүем, яисә терелмәвем Аллаһтан тора. Күңел шундый булырга тиеш. Әгәр дә киресенчә кеше шушы сәбәпләргә өметләнә икән, димәк, бу Аллаһы Тәгаләгә тиңдәш китергән булып чыга. Аллаһы Субхана ва Тәгаләгә тиңдәш китергән була. Зур гөнаһ кылган. Бәлки кайбер очракта кешене диннән дә чыгарып китергә мөмкин. Шундый күңелендәге бер өмет кенә. Бер даруга син өметләндең, Аллаһ шифа бирми, менә бу дава шифа бирә дип. Ул вакытта син Аллаһка тиңдәш китергән, ширк кылган буласың. Бу бик куркыныч. Шуңа күрә дә игътибарлы булырга кирәк. Үзебезнең күңелләребезне төзәтергә кирәк, әгәр дә без хаталанабыз икән. Һәм шуны истә тотырга кирәк һәр вакыт. Дәва нинди генә кыйбат булмасын, табиб нинди генә укымышлы булмасын, җиһазлар нинди генә яхшы, импортный дип әйтик булмасын, алга киткән булмасын, алар барысы да Аллаһы Тәгаләнең идарәсе астында. Бер кешегә Аллаһ шифасын бирергә мөмкин, икенче кешегә бирмәскә мөмкин. Барысы да Аллаһның кулында, Аллаһы Тәгаләнең теләгендә. Шуңа күрә дә иң элек Аллаһка без омтылабыз. Аллаһы Субханаһу ва Тәгаләдән сорыйбыз, аңа ялварабыз, һәм аннан гына шифаны гына сорыйбыз. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. Һәм шир җәмәгать ул ширләгән кеше өчен генә сынау булып килми әлбәттә. Ул сәламәт кеше өчен дә берәрсе ширләсә сынау булып тора. Нинди яктан? Син шушы ширле кешенең хәлен белерсең микән? Юк микән? Аның янына барырсың микән? Юк та булмаса телефонның гына булса да шалтыратып, хәлләрең ничек? Сәламәтлегең ничек? Ничек алга табамы? Дип шалтыратырсың микән? Бу сәламәт кеше өчен дә сынау булып тора. Biz bilgәнебезчә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтте? Мөселман кешенең икенче мөселман кеше каршында 5 хакы бар. Һәм шул 5 хакының берсе ширләгәндә аның хәлен белешү. Безнең җәмәгатьтә, безнең мәхәлләбездә, туганнарыбыз арасында булсын, бер кеше ширләп китсә,
ул безнең берәребез булса да барып аның хәлен белергә тиеш. Әгәр дә беркем дә бармаса, ул вакытта бөтен кеше өстендә гөнаһ булачак. Галимнәр моны фард кифая дип әйтәләр. Ягъни беркем дә эшләмәсә моны, ул вакытта бөтен өммәт, бөтен җәмәгать гөнаһлы булачак. Бер генә кеше булса да барып, хәлен белеп, инде әлбәттә ширле кеше янына барганда аның әдәбе бар. Аның янында озак утырмаска, хәлен алмаска, кайбер чакта ширле кеше янына килә дә, сөйләшә, утыра инде. Ширле кешегә авыр, хәлсез. Әлбәттә алай булырга тиеш түгел. Килдең, хәлен белдең, дуга кылдың аның өчен, ла бәс тахур иншалла дип. Бу сиңа авырлык булмас, бу сиңа бары тик чистарыну булыр иншалла дип, гөнаһларыннан арыну булыр дип, шундый дуга кылып китәсең. Яисә Аллаһумма шфих дип, я Раббым Аллаһ аны шифала, аңа дәвасын бир дип, терелт дип 3 тапкыр әйтәсең дә, шушы сүзләрне әйттең, күчтәнешләрен алып бардың, шуның белән инде хәлләрен белеп üstünden düşürəsin şu vazifəni. İndi Allah subhanahu wa ta'ala bizlərin aralarımızda şirli, hastalı bulğan qardaşlarımızı, müminə qardaşlarımızı, balalarımızı, onuqlarımızı, qartlarımızı, yaşlarımızı Allah subhanahu wa ta'ala xeyirli şifasını nasib eləsəydi. Bizlərə götərə almaslıq ağır şiirlər nasib eləməsəydi, bizlərini saqlasaydı.